Dostlarım, biliniz, Allah'a ul in yaratkan amel, namaz bilen ibadet kulu, ana rahmet, şükür itu bolup sanala. Allah Kur'an'da ayta, namazlarınızı hem ortanşı namazını saklağız, Allah'a nık berilip, korkup ötegiz. Dostlarım, siz sorarsız, namazını neşik okırgasın? Başta, Namazga әзірлікні текшіребіз. Тәхәрәт, шиста кейім хәм орын, аннан қиблаға юнәләбіз. Шуннан соң, ерәк білән ниетләп, қулларыбызны қылаққа қадар көтәребіз, хәм Аллаху әкбәр деп намазны башлайбыз. Нары кулларны күкрәк истинә уң кул сул кул истиндә булган хәлдә куябыз. Фатиха сүрәсен һәм аннан соң күңелгә хуш килгән аятларны укыйбыз. Укуны тәмамлагач, Аллаһу акбар дип рукуфка китәбез һәм 3 тапкыр субхана раббиял азим дип әйтәбез. Аннары сами Аллаһу лиман хамида дип Кире турайганча күтәреләбез һәм Роббана лакал хамду дип әйтәбез. Тынычлангач, Аллаһу акбар дип сәждәгә төшеп китәбез һәм сәждә вакытында 3 тапкыр субхана раббиял аала дип әйтеп битергәч, Аллаһу акбар дип торып утырабыз. Тынычлангач, Rabbi afirli, warhamni, waafini, warzuqni дип әйтәбез. Аннары Аллаһу акбар дип Яңадан икенче тапкыр сәждәгә төшәбез. Анда 3 тапкыр Субхана Раббиял Аала дип әйтәбез. Шулай итеп, беренче рәкәгать тәмамлана. Икенче рәкәгатькә торып басабыз һәм икенче сәждәгә кадәр нәкъ беренче рәкәгатьтәге кебек эшлибез. Әмма сәждәдән соң торып басмыйбыз. Әттәхиятны тулысы белән укыйбыз. Аны укып бетергәч, башта башны уңга борып Әссәләмү әлейкум ва рахмәтуллаһ дип. Аннары шулай ук сул якка барып әйтәбез. Әгәр намаз 3 рәкатьле ахшам намазы төсле булса, әттәхиятның яртысын гына укып, тагын 1 рәкатькә торып басабыз. Һәм анда Фатиха гына укып, руку, 2 сәҗдә әттәхиятны тулысы белән укыйбыз. Сәләм бирәбез. Гәки, әгәр намаз 4 рәкәгатьле ясту намазы төсле булса, 3-нче рәкәгатьтә әттәхиятка утырмыйча, сәждәдән соң туры торып басабыз. 4-нче рәкәгатьне 3-нчесе шикелле итеп укыйбыз. Әттәхиятны тулысы белән укып, сәләм бирәбез. Башта уң якка, аннары сул якка. Лай итеп үтәсәк, намазны төзек, дөрес сыйфатта тәмамлаган булабыз. Аллаһ бездән дә, сездән дә кабул итсен. Әссәләмү алейкум ва рахмәтуллаһи ва баракатух.